Барыр юл узын. Бір яғы гына да 2400 шақырымға сузылған. Егетлер 2 УАЗ, бір Нива Citroen Nissan машинасында қозғалды. Көп тоқталышлар ясамыйша 2 тәулік ішінде барып жеттілер. Йөк бик мөһим һәм зор. Ул сугышчыларның теләкләреннән чыгып формалаштырылган. Төнге Мариуполь шәһәрләрен узгач, Новоалексеевск җирендә төркемне Херсон өлкәсе журналисты Игорь Качур каршы алды. Игорь Вадимович Татарстан журналистлары белән яхшы таныш, аның да әйтер сүзләре бар. Я хочу поприветствовать наших друзей из Татарстана, которые проделали длинный, долгий, сложный путь, прибыв в Херсонскую область. И они продолжат движение далее в свой пункт назначения. Хочу поприветствовать жителей и неравнодушных людей в Татарстане, тех, кто поддерживает спецоперацию, кто много делает для поддержки нашей армии, тех, кто помогает нашим бойцам не только выполнять свою работу, но и находиться в условиях, которые все-таки немножко ближе и теплее по ощущениям, чем просто условия палатки или временного пристанища. Это я как человек, близкий к армии, могу сказать, что это всегда было сложно, а в военное время это стало сложнее в десятки раз. И мы живем, мы держимся благодаря тому, что нас поддерживают родные, близкие и люди, которые помнят, переживают и прилагают все усилия для этого. Сейчас ситуация у нас в ожидании. Мы все ждем развития событий. Не хочу загадывать, но мы понимаем, что в скором времени должны произойти события, которые изменят и дальнейшее положение дел. Мы будем наблюдать за их развитием, мы будем принимать участие посильное, и вот при помощи тех, кто нас поддерживает, мы будем двигаться вперед. Хочу поблагодарить своих коллег-журналистов за помощь, за моральную поддержку. Буду рад увидеть любого человека, с которыми встречались ранее, и тех, кто впервые здесь, в Херсонской области. Мы все одна страна, мы вернулись в нашу страну. Есть такое определение «новые территории», они не новые. Они были всегда, просто в какое-то время они жили другой жизнью. И теперь мы возвращаемся в эту семью и в эту ситуацию. Хочу поблагодарить ребят, хочу пожелать удачи, хочу пожелать скорейшего возвращения обратно после выполнения всех целей и задач, которые они наметили, и передать наилучшие пожелания своим коллегам как по общественной деятельности, так и по журналистской деятельности на Большой Земле, в Татарстане, в Москве, в Ростове, в Хабаровске и на всей бескрайней территории нашей Родины. Һәр ноктада үзебезнең егетләр, коробкалар арасында аерым кешеләргә адресланганы да бар. Беренче чиратта сезон буенча кирәкле кием-салым, төнлә күрү приборлары, азык-төлек. Татарстан флагы белән гербы төшкән нашивкалар тиздән аларның киемнәренә тегеләр. Халык ярдәме белән алынган Нива машинасының ачкычлары хәрби комиссар кулыннан безнең якташларга күчте. Добрый день, уважаемые соотечественники. Хотелось бы выразить огромную благодарность Сабинскому РВК, особенно Фанису Фаритовичу за поддержку, за то, что не бросаете нас в столь непростое время, за то, что приехали, за то, что помогли гуманитарной помощью. Огромное вам спасибо. Победа будет за нами! Хәерле көн, хөрмәтле райондашлар, менә Алланың рәхмәте белән һәм шушы егетләрнең ярдәме белән машиналар безгә тапшырылды, алып килеп җиткезелде. Ярдәм иткәнегез өчен бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Бөтен личный составтан үзегезгә Алла бисәмәңе белән кире кайтыр дип уйлыйбыз. Савар районнарына барсына бик зур сәлам. Инкү Күкәл авылында яшәүчеләргә, бу әйберләрне җибәргән безнең егетләргә, Туттар, Нурса, барсына да бик зур сәлам. Зур сәлам.
Өлешчә мобилизация игълан ителү белән бергә районда ярдәмләшү фронты да оешты. Гуманитар ярдәмне җыюда Илмаз Газизуллин башлап йөри. Аны илтеп бирүдә дә үзе катнаша. Туган җирдән килгән һәр әйбер егетләр өчен кирәкле һәм кадерле. Хөрмәтле Сабай район халкы, хөрмәтле Теләче район халкы, сезгә үзебезнең исемнән һәм үзебезнең малайлар исеменнән үзебезнең бик шын зур күңелдән рәхмәтемне белдерәсем килә. Шушы бүгенге көндә безгә гуманитар ярдәм күрсәткәнегез өчен барызына без бик шатбыз. Безгә бик күңелле шулай безгә шундый гуманитар әйберләр килеп торгач, егетләргә үземә шәттән бөтен Сабай районы халкына һәм Теләче район халкына бик зур рәхмәтемне белдерә. Без сезне патлай итмибез. Алла бирсә, бергә шул Сабай районнарында, Теләче районнарында бергә ике район буга яшәп, кайтып җитәргә язсын безгә. Бик зур рәхмәт сезгә. Ике район халкы алгы сызыкта ватан алдындагы хәрби бурычларын үтәүче райондаш ир-егетләребезгә мөмкин булган кадәр ярдәм күрсәтә. Бензин пышкылары, тепловизорлар кебек иң мөһимнәре һәр ноктада тапшырылды. Балалар сезгә шундый рәсемнәр ясадылар, сезгә күңелгә җылылык кирип киттеме? Бик җылы килде бу безгә, бик җылы балалардан именно, потому что безгә очень приятно, балалар язалар. Безләрне укыйбыз, вот недавно безгә килде. Укып җибәрдек видеодан. Бөтен килгән письмаларны бөтенсен укыйбыз, стараемся ответлар бирергә. Алла бирсә, ваттан килде монда. Аларга да ответ бирәбез. Очень приятно. Бик зур рәхмәт бөтен кешегә дә за то, что поддерживает безне. Алла бирсә, исән-сау кайтабыз. Победа за нами, Алла бирсә. Юлсыз урыннардан да үтә алучы бер УАЗ машинасын Сабай районы хакимияте бүләк итте. Тыныч тормышта хезмәт иткән бу ханка хәзер алгы сызыкта ярдәм итәчәк. Халык җыйган акчалар өчен своих не бросаем. Һәм Сабай Теләче районнарына бик зур рәхмәт. Бөтен әйберләрегез килеп җитте. Рәхмәт сезгә бик зур. Шимердән торган туганнарыма бик зур сәламнар әйтәсем килә. Үземнең яраткан хатыныма, әниләремә. Безнең бөтенесе бик әйбәт, борчылып ятмагыз. Буржуйкаларны җылытыр өчен ясалган шәмнәрне дә солдат егетләр сөенеп кабул итте. Сугышчыларыбызга якташларының терәк теләктәшлеген тою бик кирәк. Соңгы ноктада тапшырылган УАЗ машинасы халыктан җыелган акчага алынган. Сәлам барсына да, шуның башында тәртип. Семьяларга, әтиләргә барсына да сәлам. Шаңарларга, Сабай районына. Ишеннәргә сәлам, Теләче районына. Кемнәр безне белә, барсына сәлам безне белгәннәргә. Булышкан өчен бик зур рәхмәт сезгә, барыгызга да. Узакламый кайтабыз, Алла бирсә. Җиңү белән кайтабыз. Спасибо большое всем. Поддержка была. Мы вернемся к победе. Зур рәхмәт райондашларга, Теләче районына, Сабай районына. Боевой братствога. Зур сәлам. Иң кадерлесе идән җылы сәлам. Булар кадерле кешеләреннән килгән хатлар, күчтәнәчләр, балаларның рәсемнәре. Хатлар турында аерым сөйләрлек. Кулдан кагазга язылган иң җылы хисләрне саклый ул. Әлеге конвертлар эчендә балаларның кабатланмас рәсемнәре дә бар. Сабай халкына бик зур рәхмәт, хатлар бездә укыйбыз. Җиңү безнең белән, егетләр, кызлар. Ата белән улның очрашуы сәфәрнең дулкынландыргыч мизгеле. Сөйләшеп сүзләр бетми торган үзәк өзгеч вакыт бу. Аларга тиздән тыныч тормышта шулай очрашырга язсын. Аллаһка шөкер. Рәхмәт менә егетләр. Сез барыгызда шайтып безгә гуманитар копияңыз өчен алга таба шулай очрашулар көтәбез. Рәхмәт. Район хакимияте исеменнән хәрби комиссар полкка элемтә барлыкка китерү җайланмасын бүләк итте. Бу операция барышында алыштыргысыз ярдәмче. Примите от имени руководства Сабинского района, от вас лично, от ребят, которые лично приехали, спрашивают там для организации связи полку, сказать, чтобы все ребята были живы-здоровы, и пусть техники, которые вам привезли, окажет свое воздействие на нашу победу. Победа будет за нами. Примите чисто от чистого сердца, так сказать, гуманитарную помощь. Будьте там живы-здоровы. Ну и сказать, организуйте связь. Спасибо вам большое за вашу поддержку, за то, что вы о нас помните, за то, что вы к нам приехали. Эта помощь нашей части очень серьезный шаг. Для нас это очень важно, это оборудование. Еще больше важно то, что вы к нам приехали. Нам необходима связь с нашей малой родиной для того, чтобы к нам приезжали, для того, чтобы о нас знали, как мы здесь живем, как мы здесь служим. Мы приглашаем по мере возможности, чтобы вы к нам приезжали еще и еще и еще. Спасибо вам большое. Огромное спасибо за оказанную помощь. Вот.
всему Татарстану, я говорю. То есть у нас Татарстан, так сказать, не без добрых людей. Вот. Бекзур Ахмед, сәламәтлек, шатлык, бәхетлек безгә. Безнең халыкны иң кызыксындырганы егетләрнең яшәү шартлары. Кеше кайда да җайлаша ала. Украина җирендә якташларыбызның үз пушмагы бар. Җир астындагы блиндажны да алар уңайлы итә белгән. Биредә 12гә якын кеше яши ала. Диварда балалар ясаган рәсемнәр, хатлар. Егетләр үзләре туган якка багышланган пушмак барлыкка китергән. Баулы районы кызы иҗат иткән җыр сүзләрен 2 телдә язып куйганнар. Байрагыбыз яшел, ак, кызыл, уртасында псиебез аксыл дигән шигъри юлларны солдатлар татарчага үзләре тәрҗемә иткән. Ут уздырылган, газ плитәсендә чәй кайный, чиратлап ашарга пешерәләр. Урын җир урынына йоклаганда махсус капчыклар файдаланыла. Буржуйкада ягар өчен утынны үзләре әзерлиләр. Кисәләр, яралар. Юыныр өчен мунча да бар. Отличная банька. Да? Баню сделали просто. Да, отлично. Райондашларыбыз гуманитар ярдәмне ширкәүгә дә илтеп тапшырды. Мохтаҗ кешеләр аны монда килеп ала. Украинаның хәрби көчләре күп бина, корылмаларны юк иткән. Бу җирләр төзекләндерү, яңаны булдыруны сорый. Табигаты матур, хәзер биредә яз. Күктә кыр казлары оча. Кояш көннән-көн яктырак балкый. Дөньяга тынычлык кирәк. Илнең батыр уллары аны булдырыр өчен барысын да эшләй. Алар өчен көн, төн дигән төшенчә юк. Алар һәр даим уяу, душманга каршы һөҗүмгә әзер тора. Без аларның барысын да исән-сау килеш көтәбез. Ә халыкның изге гамәлләре җиңүгә өлеш булып бара бирешсен. Син мине, мин сине, мәңге бәхетле итәрбез. Син мине, мин сине, мәңге бәхетле итәрбез. Biz birgə bəxtli